Ол келсе күн яқты, күңілді юк салқын, кеңесші, болышшы, сірдәшші ол ялқын. Исәнмісіз құрметлі қонақлар! Һәм башлатқыш тапшыруын яратып қараушы тамашашыларыбыз. Бүгін бізде қонақта Ялқын журналы журналистлары. Аларның өздері білән якыннан танышабыз. Бірінші ойыншыбыз Ялқын журналының баш мөхәррир орынбасары Рәмзия Галимова. Икенче катнашучыбыз Ялқын журналының баш мөхәррире Илназ Фазуллин. Һәм өченче кунагыбыз Ялқын журналының бүлек мөхәррире Зилә Сабитова. Хөрмәтле уенчыларыбыз, менә шушы экранга килеп чыгачак безнең шакмаклар. Шакмакларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Һәрбер дөрес җавап өчен 1 балл тапшырыла. Башваткыч тапшыруында 1 авыр сорауда кулланыла. Авыр сорауга җавап тапкан кешегә 2 балл биреләчәк. Башваткыч тапшыру шул ягы белән дә үзенчәлекле. Уенда катнашучы һәрбер уенчы бүләк белән кайтып китә дигән сүз бит әле. Ә инде уеныбыз азагында иң күп балл җыйган уенчыбыз башваткыч тапшыруының җиңүчесе булып таныла һәм инде аңа супер уен тәкъдим ителәчәк. Супер уенда катнашып, супер сорауга супер иттереп җавап бирсәгез, әгәр дә башваткыч тапшыруынан һәм инде Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясыннан әзерләнгән махсус бүләк автомобиль сезнеке булачак. Уеныбызны башлап җибәрәбез һәм инде беренче Рафил, гафу итегез, башлаганчы мин үземнең сезгә алып күчтәнәшемне сөйләп китим әле. Уенның башыннан ук. Сөйләп китәм инде. Әйдәгез, тыңлап карыйк. Ул шулай туры килде. Мин шигырь яздым дип әйтгәндә, шушы тапшыруга килү уңайыннан һәм башында гына сөйләп китсәм, башваткыч тапшыруына башланган шигырь сездән рәхим итегез әйдә. Башваткыч тапшыруында уни бүген ялкыннар. Сорауларга җәһәт кенә дөрес җавап табарлар. Зилә белән Рәмзиядән һич ярамас калышу. Максатыбыз тамашада рәхәтләнеп ярышу. Гөрләтеп бер унигаль тыйнлы залларында кем генә җиңсә дә җиңсен, бәхет катнашуда. Зур рәхмәтләр әйтә-әйтә бүләкләр алышырбыз. Ялкын хәбәрләрен көндә яшьләргә таратырбыз. Менә мөгъҗиза. Мөхтәрәм тамашачылар, башваткыч тапшыруында әле бу беренче тапкыр, әле уен башланмаган, ә инде уенчыбызга 1 балл тапшырабыз. Илназ Фазуллин 1 балл сезгә. Шуның өчен дә тырыштым да инде. Ә менә нәкъ шушы урында без уеныбызны чынлап торып башлап җибәрәбез һәм беренче сорау. Сулдан уңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Беренче булып яңалыкка юл салучы кеше. Зилә, ул кем? Журналист. Журнал дигәне генә сыямында. Шунда оешма бар иде. Илназ, Әйтеп карыйм. Әйтеп карагыз. Пионер дигән сүз башка килде. Башка килде һәм бик урынлы килде. Җавабы дөрес, 1 балл сезнеке. Ялкын журналы быел 97 яшенә барып җитте дип әйтгәндә, 1924 елдан бирле ул чыга башлаган. Беренче булып аның исеме булган кичкенә иптәшләр, аннары ул исемен алмаштырган Октябрь баласы дигәнгә һәм соңыннан пионер каләме һәм аннары 4нче исем аның пионер булган. Һәм инде бүгенге көндәге Ялкын журналы ул шушы 4 журналының дәвамчысы дип әйтгәндә пионер, шуның өчен ул безнең бик турган-туры бәйле. Мин журналга соңгы 3 елда җитәклим, баш мөхәррир булып эшлим. Тик барыбер Ялкын ул безнең балачак журналыбыз бит инде миңа. Шәхсән миңа ул гомумән якын журнал. Ни өчен дигәндә, мин кичкенәдән журналист буларга хыялламадым дип әйтим инде. Ул тормыш мине үзенә үзе шуңа килеп китереп җиткерде. Чөнки кичкенә чакта авылда гәҗит журналлар таратайым. Минем әни эшләде почтада, почтальон булып. Миңа инде малае буларак авылда кешеләргә гәҗит тарату вазифасы йөкләнгән. Ярдәм итү инде. Миңа белән бик рәхәтләнеп шөгыльләндем. Анда бит күпме гәҗитне күрәсең, аласың, укыйсың, танышасың, беренче булып танышасың авылда, башкалар барып ишкәнче. Менә шуннан ничектер инде журналистикага, гомумән матбугатка мәхәббәт уянды дип әйтгәндә, кызыксыну уянды. Һәм әкренләп берничә нәшриятны, берничә редакцияны узып, бүгенге көндә мен Ялкынга килеп ирештем. Алга табада матур иттереп эшләргә, Ялкын журналының 100 еллыгына да барып җитәргә насыйп булсын. Амин, тырышабыз.
Чираттағы сұрауны яңғыратам, үстен асқа бірінші сан 5 харфтан тұрған сөз. Синонима керек. Ой, қараш, Зилә. Фикер. Фикер, жауап дұрыс, 1 балл сізнеке. Сен неше керек келіп еріштің бұл журналға? 10 yıldan artık Yolkun jurnalında. Men indi məktəb yıllarında oq Yolkun jurnalında idim. Kişkinədən men yaza тұрған kişi idim. Məqalələr, türlü əkiyyət, hikayətlər degəndəy. Həm məktəbdə oxuganda mənim bir əsərim Yolkun jurnalında basılıb çıxdı. Şundan soң məni Yolkun jurnalının яшүсмерләр редколлегиясенә кабул итеп алдылар. Bu нәрсәне аңлата? Bu редколлегияда тұрған әгъзалар, яшүсмерләр журналны чыгаруда да катнаша. Төрле танылган шәхесләр белән, зыялы кешеләр белән очрашуларга йөри. Бу минем хыялым иде. Минем дә менә шул кешеләр шикелле төрле очрашуларга йөрисем, Йолкынны чыгаруда катнашасым килә иде. Һәм минем шулай дип хыялым тормышка ашып, мине кабул итеп алдылар. Аннан соң инде студент елларында, 3нче курста укыганда, мин Йолкын журналында тулы штатта эшли башладым. Yolkun jurnalında гомумән балалар иҗатыгына яктыртыламы, үзегез дә бер нәрсә язасызмы? Тирәнтенрәк уйланып, кайларгадыр барып, кемнидер белгечләрдән комментарийлар алып, шулай итеп тулырак итеп язмалар язабыз һәм яшүсмерләргә үрнәк язмалар язабыз дип әйтер идем. Гомумән хәзерге яшьләр ничегрәк фикер йөртә? 2 yıl эшлим Yolkun журналында. Һәм шушы вакыт эчендә мин яшүсмерләрне бик яхшылап өйрәндем, читтән дә карап, аралашып та әйбит. Һәм бу бик кызык. Чыннан да, мәсәлән, мин үзем Yolkunга килгәндә, менә мине журналда бастырсалар, мин журналист булачакмын дип йөргән кеше мин. Әгәр Yolkunda минем язмам чыкса, мин журналист булачакмын дип. Һәм инде ул вакытта журналда басылу ул инде зур мәртәбә иде, үзеңне герой итеп сизә идең. Хәзерге яшүсмерләр, менә без мастер-классларга бик еш йөрибез, балалар белән, яшүсмерләр белән аралашабыз. Алар без инде чакырабыз, безнең журналга килегез, языгыз, менә безнең онлайн проектларда күп, бәлки сезнең видеога төшәсегез киләдер. Алар сорыйлар. Без язабыз, мин бик оста язам. Сез миңа ничә сум акча түләячәксез? Гонорар ничә сум? Безнең заманда андый бер юк иде. Нинди акча сорау, нинди гонорар, андый бер юк. Әмма бу мин начар дип уйламыйм. Бу инде үз-үзен аклыйдыр да бәлки. Аларның шулай тормышка яшүсмер вакыттан ук әзер булулары, ул үзе бик яхшы күренеш. Иң мөһиме, журнал матур-матур язмалар белән байытылып торсын, яшьләр язып торсын, язылып торсыннар, гомумән тиражларыгыз артып торсын. Журнал дегенден, біз енді әлбәттә бүгін де буш булып килмәдек. Журналыбызны сезгә күчтәнешкә алып килдек. Рәхәтләнеп танышыгыз, укыгыз, башкаларга да күрсәтегез. Yolkun әле ул бүгенге көндә дә бик файдалы, эчтәлекле, мәгълүматлы журнал булып чыга. Әйткәнемчә, 97 ел инде Yolkunга быел. 97 яшь тула, 95 яшь 2 ел элек булды. Һәм шушы вакыйганы без инде зурлап, масштаблы рәвештә үткәреп җибәрдек, уздырдык аны. Кариев театрында тамаша эшләдек. Анда үзебезнең иң тугры, иң актив укучыларыбызны чакырып, аларны бүләкләдек. Стипендиялар бирдек. Ул вакытта эшләгән сувенир. Мысы сезгә, редакциягезгә соңыннан тәмләп, безне искә төшереп, тәмле баллы торт. Yolkun күчтәнәш белән килде. Сез чакырыгыз башваткыч тапшыруын үзегез кунакка. Сез минем телдән тартып алдыгыз. Менә сезнең башваткыч тапшыру бит. Без бит интернетта да бик күп проектлар хәзер төшерәбез YouTube'та. Безнең Top Media Junior дигән проект бар. Һәм анда сезнең тапшыруга охшаш тапшыру бар. Интернетта. Да, конкурентлар значит. Һәм ул атала буын батыл дип. Аха. Менә сезне шунда чакырып калабыз. Килерсез. Ярар, димәк, бәлки җиңеп тә китерсез. Мин үзем әтәлим шоу дигән тапшыру алып барам. Безнең журнал гына чыгарудан тыш видео проектларда эшлибез. Без анда шәп кенә итеп әтәлибез үзебезнең катнашучыларны. Шуңа күрә Рафил абый сезне дә чакырып калам. Миңа 2 торт әзерләргә кирәк була инде. Берсе әтәлим шоуга, берсе буын батылга. Ярар, чакыргач без әлбәттә барабыз. Бүлеккә алып килгән футболкабыз бар. Шуны киеп килсәгез, бу бигрәк тә күңелле булачак. Бу футболканы киеп, тортны пешереп, кулга менә шушы кәсәне тотып,
Һәм бу батылга килсәгез, без сезгә һәм җиңсәгез, біз әле сезгә бүләккә кактуста биреп җибәрәбез. И аны тез түгел инде Сабира. Кактусы да зур бүләк бит әле. Энә дә бүләк, дөя дә бүләк. Шуңа күрә ничек булса да менә шушы барлык бүләкләрне, күчтәнәчләрне без зурлап кабул итеп алабыз да, сезнең һәммәгезгә дә бершәр бал тапшырабыз. Безнең уеныбыз алга таба дәвам итә, кызлар, егетләр. Чираттагы сорау өстән аска 2нче сан, 3 хәрефтән торган сүз булыр. Нәрсә кылыштан үткен? Каләм аннан үткен диләр. Рәмзия? Тел. Каләм аннан да үткен, телдән үткен. Дөрес, бер бал сезнеке. Шыннан да 2021 ел президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов тарафыннан әлбәттә инде туган телләр һәм халыклар елы дип игълан ителде. Тел мәсьәләсе буенча сездә нинди чаралар һәм нинди юнәлешләр кулланыла? Ялкын бит инде гомумән үзенең барлыгы белән, чын барлыгы белән татар теленең үсешенә зур өлеш кертә торган матбугат чарасы. Менә интернетта инде безнең проектларыбызның тормышка ашырылуы, ул инде шулай ук интернет киңлекләрендә татар телендәге сыйфатлы контентның артуына китерәчәк. Шуның белән инде без шушы өлкәгә үзебезнең өлеш кертәчәкбез. Сүз уңайыннан Рөстәм Нургали улы Миннеханов безгә бер сәфәре вакытында үзе дә шулай дигән, без аңа журналыбыз турында сөйләгәндә, ул әйтте, әйе, бүгенге көндәге яшьләр аларны гаджетларсыз күз алдына китереп тә булмый, аларның ул төп куллану чарасы. Шуның өчен һәркем үзе сайласын. Басма матбугат куллансынмы, интернет куллансынмы, барлык җирдә дә сыйфатлы, яхшы продукт, русча әйткәндә инде сыйфатлы әйберләр булырга тиеш, кешегә сайлап алу мөмкинлеге тудырылырга тиеш, бигрәк тә яшь үсмерләргә. Һәм без инде шушы максатны, миссияны үтәү йөзеннән журналыбызда даими сәхифәләребез булачак быел. Анда башка милләт вәкилләренең тормышларын күрсәтәчәкбез язма рәвештә, һәм шуларның инде видео версиялары, видео вариантлары үзебезнең YouTube каналларында тормышка ашырылачак. Татарстандагы башка милләтләрне дә без кулашлаячакбыз, аларның тормышларын һәм геройларны, шәхесләрне. Безнең яшь үсмерләр бүгенге көндә TikTok дигән җиргә ныклап кирип урнаштырдылар. Ул безнең шундый социаль шелтәр. Һәм без яшь үсмерләр кайда, Ялкын журналында шунда. Без анда да кирип утырдык. Һәм Татарча җиңелчә дигән проектыбызны шунда алып барабыз. Без анда көндә шундый кыска гына, җиңел генә, аңлаешлы һәм юмористик видеолар төшерәбез. Анда татар телендә көндәлек кулланылмаган, ләкин бик матур татар теленең сүзләренә шундый акцент ясыйбыз. Һәм гомумән яшь үсмерләр моңарчы ишетмәгән булган сүзләрне әйтеп узабыз. Иң мөһиме ул булсын татар телендә, үзебезнең саф татар телендә сөйләшик, телебезне саклау фақат үзебездән тора. Уен алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 7нче сан, 3 хәреф. Бабайның куәте мал белән, малайныкы нәрсә белән? Әйтеп карыйм да инде, туры килер микән? Баш белән. Башта бу әлбәттә бик якын килдегез сез. Бабай вакытта мал тупланга була, малай вакытта баш белән шушы малга башка малны нәрсә аркылы туклыйбыз без? Татар халкы гомергә бит инде ул укымышлы һәм зыялы саналган. Зилә әйтеп карамыйсыңмы? Фән белән. Фән белән әлбәттә, җавап дөрес. Зилә бер бал. Журналда кызыклы фән дигән сәхифә чыннан да бар. Һәм мин горурланып әйтә алам, аның авторы ул Татарстанда гына түгел, Россиядә инде үсмер вакытта танылган Айдар Шәйхин дигән авторыбыз. Умники умницы дигән тапшыруда катнашып, Айдар инде берничә еллык инде ул, әйткәнемчә, яшь үсмер вакытта мәктәптә укыганда безнең республикада аны яклап чыккан. Менә ул егет үсеп чыкты, укуын тәмамлады. Бүгенге көндә ул Актанышта сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатта эшли, һәм безгә ай сайын ул шушы фән өлкәсен белән таныштырып, төрле мәкаләләр яза. Иң кызыгы фән булгач бит инде ул үсмерләргә ничектер әллә ни кызык та шикелле түгел. Күбесе битараф булган микән? Тик менә Айдар үзенең язмалары белән җәлеп итә ала. Айдарга бу уңайдан сәлам да җиткерәбез һәм рәхмәтләребезне әйтәбез. Ага таба да шулай хезмәттәшлек иттек.
Biz бик шатамыз менә эшләргә. Давам итәбез алга таба. Сулдан уңга 10-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Артышның бер төре. Артыш үскән җир дигән фаразлар бар. Шундый бер шәһәрдә, районда бар Зилә. Орша түгел микән бу? Нишләп түгел микән дип әйтәсең соң син аны, Орша. Орша бу дигән. Дөрес, Зилә. Бер бал. Орша. Мин үзем дә оршадан бит. Күп кешенең ишеткәне бардыр, Орша районы Шикә дигән авылны Шикә пәриләре дигән сүзне ишеткәнегез булмаса, Зилә ул турыда хәзер сөйләп үтәр. Минем үземә дә еш кына Шикә пәрие дип әйтүчләр бар. Элек борынгы заманда Шикәдә Яхья хәзрәт дигән кеше яшәгән. Һәм ул шундый тылсымлы кешеләргә ия булган, аның үзенең шәхси пәриләре булган. Яхья хәзрәт ни әйтсә, шул эшне эшли торган булганнар булар. Берсендә Яхья хәзрәт буларга кумнан бау ишегез дигән. Булар ишкәннәр. Әйдә хәзер үгезгә киертегез дигәннәр. Булар киерткәннәр. Шулай итеп, булар Яхья хәзрәттән коман эш бир миңа дип эш таләп итә торган булган. Һәм инде Яхья хәзрәт үлгән вакытта әйтеп калдырган, мин үлгәч мине дугадан калдырмагыз дигән. Алайса Шикә авылы янар дигән. Һәм Яхья хәзрәт үлеп киткән, шул хәлдән соң Шикә авылы 2 тапкыр тулаем янып беткән. Һәм шул хәлләрдән соң Шикә халкы исенә төшереп, бу хәлне Яхья хәзрәтне дугадан калдырмый башлаган. Һәм Аллага шөкер, бүгенге көндә дөрләп яшәп ята безнең авыл. Ярар. Зилә дә суңайыннан шынапта пәриләр кебек, миңа эш бирегез дип тора. Көн сайын иртәгә Менә шулай дип карап торам. Бу нәрсә эшләр безнең Азабый, бу нәрсә эшләргә кирәк дип. Biraz sarkazm var инде бу сүзләрдән, ярар. Все равно приятно. Шикә пәриләренең үзенә күрә бер атлыгып тора торган бер манерасы үзеңдә бар. Гел шундый алга баручан бул, гел шундый җитез бул, гел шундый уңган бул. Синең юлларыңда гел уңышлар гына теләп калам. Мин дә башваткыч тапшыруда гомумән синең хезмәттәшләреңдә. Тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Өстән аска 8-нче сан 7 хәрефтән торган сүз булыр. Бу җимеш голланд телендә Кытай алмасы дигәнне белдерә. Наз әфәнде? Әфлисун дигән сүз килде дә, бу утыр инде. Әфлисун дигән сүз килгәч, нишләп ул булмаска мөмкин соң әле ул? Кытай алмасы, алма ул инде. Зур түгәрәк. Apple дигән сүз, Apple шулай бит име? Кытай син, чин. Yazılışı boyunca Apple sin. Hem Əflisun. Əflisun cevap dürüst, 1 bal sizdeki. Sizning jurnalda Əflisun degan isimga o'xshagan limon degan nidir sahifa bor. Shulay bitimi? Onları olma, uyalşan olma degan. Limon proyekti ул безнең нәкъ менә YouTube каналыбызда чыга. Без аны нәкъ менә YouTube каналы өчен башлап җибәрдек. Анда безнең Ялкын журналының алыштыргысыз дип әйтәсем килә журналисты, шул ук вакытта ул яшь шагыйрә Гүзәл Закирова алып бара. Һәм инде аның шагыйрә буларак псевдонимы Тәхәллүсе дип әйтергәме Гүзәлә. Ул инде хәбәрләр тапшыруын яшүсмерләр өчен кызыклы итеп җиткерә. Атна буена җыелган яңалыкларны ул барлый да, яшүсмерләр, яшьләр өчен иң кызыклы булып тоелганнарын сайлап ала да, шуларны яшүсмерләр теле белән җиткерә дә, үзенең фикерләрен бу турыда әйтә. Һәм менә минем әйтәсем килә, бүгенге көндә Лимон безнең иң танылган проектларыбызның берсе. Безнең Гүзәл, хәтта редакциягә килүчеләр дә кая сезнең Гүзәл дигән кызыгыз белән таныштырыгыз әле дип әйтәләр. Аннары соң төрле чараларда менә бик күп тапкыр булганы бар. Ой, без сезнең лимон тапшыруын карыйбыз. Ой, без сезнең лимон тапшыруын карыйбыз. Сезнең ул кызыгыз бигрәк шибәр, бигрәк матур, шундый оста татарча сөйләшә дип һәр вакыт аны мактап кына торалар. Сүз уңайына бик зур рәхмәтләребезне birinci cevapta elbette. Hem şu vaqtda bik köp selamlarimizni җибәрәбез. Selamlarni җибәреп калабыз. Ага. Инде уялшан алмага күчсәк? Уялшан алма ул безнең яшүсмерләрнең иң яраткан сәхифәләренең берсе. Ник дигәндә анда яшүсмерләр үзләре
кешеләрен кызыксындырган, борчыган сорауларга җавап таба. Алар безгә сорауларын аноним рәвештә юллый, һәм без аларга үзебезнең киңәшләребезне бирәбез. Психолог бирә үзенең киңәшен, һәм шулай ук аларның яшьтәшләре бирә киңәшне, шулай ук киңәшне бирә ата-аналар, бирә төрле танылган шәхесләр, җырчылар, анда министрлар, артистлар һәм башкалар. Шулай итеп, яшүсмер үзенең соравына җавапны ала һәм алга таба менә анда гади генә сораулар түгел, четерекле мәсьәләләр тормышка ашырыла. Мисал өчен, минем акча эшлисем килә, ничек, ләкин әти-әни миңа эшләргә рөхсәт бирми, үзләре дә акча бирми, менә шундый ише темалар кузгатыла. Шуңа күрә бик четерекле мәсьәләләргә анда сөйләшәбез һәм яшүсмерләр үзләре дә безгә сорауларын җибәрә алалар. Ялкын журналының почтасына аноним рәвештә җибәрегез. Лимонны билдек, Ялшан алманы билдек. Зилә, сиңа минемчә тынгысыз әфлисун дигән тапшыру булдырырга кирәк. Проектның соавторы буларак бәлки мине дә язып куярсыз әле. Ялкын журналына бер дигән тема. Шираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 12-нче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Герой шагыйрь. Зилә Муса Җәлил. Муса Җәлил, дөрес, балны тапшырабыз. Кичкенә иптәшләр дип аталган дидегез журналыгыз. Чыннан да менә Муса Җәлилнең хәйр фатихасы белән башланып киткән журнал булып чыга бит әле бу сезнең, шулай бит? Дөрестән дә Муса Җәлил исеме ялкын белән бик тыгыз бәйле. Әле хәтта редакциядә аның бюсты да тора. 1924 елда ялкын журналының чыгуы, андый журнал кирәклеге турында Муса Җәлил беренче булып мәкалә бастырып чыгара. Ул вакытта ул Мәскәүдә яшәгән була. Һәм журналда, ялкын журналда кичкенә иптәшләр исеме астында Мәскәүдә чыга башлый. Шуның өчен Муса Җәлилгә бездән тагын рәхмәтләр һәм дуалар барып ирешсен. Аның эше бүгенге көнгә дә дәвам итә күргәнегезчә. Һәм ялкын журналы күп тапкырлар инде төрле премияларга, бүләкләргә ия булган журнал. Совет заманында да Муса Җәлил исемендәге сүз уңайыннан аның премиясе бар, Абдулла Алиш исемендәге премиясе бар. Соңгы елларда менә карасак, журналистлар арасында бик мәртәбәле Бәлдүр каләм журналистлар премиясын алырга ирештек 15-нче елның, 18-нче елны. Быел әле ничек дип әйтим, бик соңгы гына бүләгебез, монысы инде Россия күләмендә яуланган бүләк. Ул волшебное слово, ягъни тылсымлы сүз дип аталган Россия күләм зур конкурс. Монда Россиянең бүтән төбәкләреннән дә балалар, үсмерләр өчен чыга торган матбугат чаралары катнашты һәм ялкын шунда үсмерләр өчен иң яхшы журнал номинациясында җиңүгә иреште. Без шундый зур бүләкне барып алып кайттык. Аның тантаналы чарасы булды. Шуңа күрә бу безнең өчен мәртәбә, безнең эшләрне күрәләр, бәялиләр. Татарстаннан түгел, Россия күләмендә. Безгә ул зур казаныш безнең өчен. Ялкын журналына бары тик монда әфәрин дип кенә әйтерлек, әле 100 елга җиткәнче тагын да зур масштаблы проектларда катнашып, тагын да зур уңышларга ирешергә насыйп булсын сезгә. Чираттагы сорау, Сулдан уңга 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Компьютер. Рәмзия? Санак. Санак һәм җавап дөрес әлбәттә. Журналда сез шау гына эшләмисездер бит инде, тагын кемнәр эшли, ничаклы хезмәткәр бар сезнең журналда? Безнең редакция әлбәттә бик зур. Без шул хәтле күп проектлар бүгенге көндә тормышка ашырабыз. Әле бу журнал чыгарудан кала. Чөнки журнал чыгару эшчәнлеге ул шулай ук бик зур көч таләп итә. Шуларның бөтенесен кушсаң, безнең редакциядә бер 20-25 кеше эшлидер кебек тоелса да. Чынлыкта без инде барлыгы 11 кеше эшлибез. Журнал өчен иң мөһим кешеләрнең берсен атап китәсем килә, ул безнең Илүсә дигән кызыбыз. Ул журнал өчен тулысынча җавап бирә дип әйтсәм дә дөрес булыр. Аның эштәлеге өчен безнең бит әле
Башка бик күп журналлардан айырмалы буларак, үзебезнең редколлегиябыз бар, балалар редколлегиясе дип әйтәм инде, бит. Ул анда безнең нәкъ менә журналга темалар тәкъдим итүче, язучы актив яшүсмерләребез кергән. Алар инде киләчәктә үз юлларын нәкъ менә журналистика белән бәйләргә телиләр. Һәм инде алар белән аралашу, темалар сайлау, журнал ничек чыгачак, аны тулысынча планлаштыру белән нәкъ менә безнең Илүсә шөгыльләнә. Ул шул хәтле үз эшенә бирелеп эшли, ул шул хәтле журналны ярата. Мин аңа һәр вакыт төрле җыелышлар вакытында да, балалар белән аралашканда да карап гел сокланып туя алмыйм инде мин шәхсән үзем. Шуңа күрә форсаттан файдаланып Илүсәгә бик күп сәламнәребезне җиткерәбез. Илүсә, сәлам. Илүсә белән бер үк вакытта яшүсмерләр редколлегиясенә кердек. Башта менә балалар буларак Ялкын журналына язмалар язсак, хәзер бер кабинетта утырып, чын хезмәткәрләр буларак бергә эшлибез, менә шулай итеп, һаман аерыла алмыйбыз әле. Инҗи бөртекләренә тиң булган менә һәрбер шушы журналны чыгаруда катнашучы хезмәттәшләрегез сау сәламәт булсыннар иң беренчедән, һәм зур коллектив булып алга таба да хезмәт күрсәтергә насыйп булсын. Барабыз алга таба. Өстән аска 9-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Җыр юлларындагы төшеп калган сүзне табарга кирәк. Шушы як кызлары белән актаныш булулары. Рәмзия? Актаныш. Актаныш. Һәм ул дөрес әлбәттә. Бер бал сезнеке. Мен өзім Сарманнан. Сіз үзегез Сарманнан. Сарман якларыннан, әйе. Әмма Актаныш минем күңелемә бик якын. Ни өчен? Чөнки мин 2013 елдан бирле Илназ Фәйсович белән бергә эшлим. Так. Илназ Фәйсович ул безнең кайдан? Ул безнең Актаныштан. Һәм шушы 7 ел эчендә мин Актаныш турында һәр көн ишетәм. Димәк, моннан ни генә әйтергә мөмкин, сезгә күбрәк Сарман турында сөйләргә кирәк. Шул гына. Әлбәттә. Ләкин Актаныш турындагы сүзләр шул кадәр күп ки, көн сайын ул башка районнарны күмеп китә дигән инде. Никадәр бу минлекне күрсәтсә дә. Шуннан мин Актаныш ягыннан гүзәл табигатьле, матур төбәк, сәләтле, талантлы шәхесләр күп чыккан дисәм, үземне мактау булып калалар иде инде. Но факт буларак. Факт есть факт. Бар. Әйе. Бу шактан үземне күздә тотмый, бездә чынлапта җыр, бию сәнгате зур үсеш алган, көрәш, спорт дөньясында казанышларга ирешкән шәхесләребез бик күп. Шуның өчен Актаныш ул number 1 дип әйтик, иң югары урында тора торган төбәк. Сагынабыз һәм форсаттан файдаланып, үземнең туган авылым Улы Имәнгә, андагы яшәүчеләргә, беренче чиратта әти-әнигә, Аллаһка шөкерләр, исән саулар. Минем Актаныш ягында һәм Чаллыда яшәүче бер туган 3 абый-энеләремә, без 4 егет, һәм аларның семьясына, гаиләләренә, балаларына зур сәламнәр җиткерәм, дусларга, танышларга, барлык Актаныш халкына да улы зур сәламнәр. Давам итик алга таба. Сулдан уңга 16-нчы сан 3 хәреф булыр. Ир беленер батырлыкта, кем беленер авырлыкта ди? Рәмзия? Кыз. Кыз беленер авырлыкта ди. Бик мантыйкы җавап булды. Бик матур яңгырый әлбәттә, ләкин бу очракта дөрес түгел, Илназ әфәнде. Минем уйлаганча дус. Чыннан да шулай. Дус беленер авырлыкта. Афәрин. Безнең бит инде Татмедиа бинасында бүтән каймак җыелган дип әйтик. Бүтән республика күләмендә чыга торган журналлар, газеталар шушы бинада урнашкан һәм без көн сайын бүтән редакциялар белән аралашып, күрешеп торабыз. Безнең хатта гомумән балалар һәм үсмерләр редакциялары урнашкан. Анда Салават күпере, Сабантуй журналлары, без аннары инде югары түбән хатларда китте. Идел журналы, алга таба Сөембикә, Казан утлары, безнең мирас, ягъни
Bütün kişi белән дә без һәрвакытта дустана мөнәсәбәттә бер-беребезгә ярдәм итеп, шулай аралашып яшибез. Сез Шаян ТВ белән дә бик матур иттереп хезмәттәшлек итәсез бит әле. Аны гомумән аерым тарих, чөнки Шаян ТВ эшли башлагач, сүздә юк, без беренчеләрдән булып алар һәм без уртак проектларыбызны тормышка ашыра башладык. Журналда Шаян ТВның дуслары буларак сәхифә ачып җибәрдек һәм анда язмалар биреп барабыз. Алар үзләренең проектларына безне чакыралар. Ягъни шундый дустана мөнәсәбәттә без элемтәләрне ныгыттык, алып барабыз. Бүген көндә дә уртак эш белән шөгыльләнәбез. Безгә иҗади сәләтле балалар турында сөйләү, аларны тормышка чыгару, аларны халыкка күрсәтү, җәмгыятькә чыгару ул безнең гомуми максатыбыз. Ялкын журналын укы, Шаян ТВны кара, булырсың шәп бала ди. Чираттагы сорауга күчик, солдан уңга 19-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Бу район гербында сандугач сурәтләнгән. Рәмзия. Сарман әлбәттә. Сарман әлбәттә. Рәмзиягә бер балны бирәбез. Башваткычның яртысын шишеп тә бетергәнбез. Һәм бераз гына тукталыш ясап, шушында кайсы уенчының күпме бал җыйганын әйтеп үтәргә кирәк була. Һәрбер уенчыбыз да 5 бал иясе. Без команда. Чираттагы сорау, менә монсы инде авыр сорау. Сулдан уңга 6-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Каф тауы артында яши торган кош. Тәвә, Бер, ой, башлар бер. әйләнеп юк. Әкият кушы. Илназ әфәнде? Бу Сәмрук кушы. Дөрес Сәмрук кушы. 2 бал Илназ әфәнде. Сезнеке. Чираттагы сорау. Үстән аска 3-нчы сан 3 хәрефтән торган сүз булыр. Ярның күрке тал булыр, нәрсәнең күрке ял булыр. Зилә 1 Зәй. 2 3. Кара син аны гел туры килә шикеллеме? 3-нчы сан һәм з хәрефен ашап та тора бит әле ул. Мин беләм. Бас тимәгә. Бастым. Ие, Рәмзия. 1 Тән. Юкмы ни? Ял кирәк бит инде тән. кирәк. Тән ял итә инде. Юк әмма. Менә ел фасылы Моны ие шул. ел фасыл булса, җәй. Җәй әлбәттә, чираттагы балда сезнеке. Эй! Кул чапмасам булама. Җәйнең күрке ял булыр ди. Җәй дигәннән безнең менә җәй көне студентлар ял итә. Ие. Ә менә кыш көне алар тырышып укый, тулай туракта бергәләшеп, бердәмләшеп. Һәм шул уңайдан мин үземнең шәхсән язган студентлар турында бер хикәяннән кичкенә генә өзек укып китәсем килә. Бал кирәк инде. Кирәк шул. Әйдә укы. Зилә Сабитова, Таракан. Электрлы шәйнегебез ватылды. Гүзәл авылга кайтып киткән егетенә шалтырата. Шәйнегебез ватылды. Әйе, тагын. Авылда шәйнек бар инде. Безгә кирип алып чыга әле шуны. Иртәгә алып килер идең. Мин Илнарга SMS язам. Шәйнегебез ватылды. Тагын менә хәзер китерәм. Биреп тор инде. Гүзәлнең егете иртәгә авылдан икенчене алып килә шуңарчы гына. Камилә авыр сулап шәшен колак артына кыстыра да, 3 чынаякны 5 бармагына эләктереп, икенче кулына телефонын тоткан килеш, тапочкаларын өстүрәтеп, күршеләргә кирип китә. Ачык калган ишектән аның шәйнегебез ватылды бит әле. 3 чынаякка гына койнар су салып торыгыз әле, сүзләре ишетелеп кала. Афәрин, менә бер балны шушында тапшырабыз. Зилә Сабитовага Таракан өчен 1 бал. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Өстән аска 4-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк. Рәсем. Рәмзия. Сурәт. Сүрәт. Җавап дөрес. Бал сезнеке. Рәсем сурәте ул гомумән бик авыр да түгел, зәвыклы сәнгать түре. Безнең журналга иллюстрациялар, рәсемнәр, әкиятләргә ясаучы кешене шактый узак эзләде дип әйтсәм, ялгыш булмастыр. Һәм без узган ел ахырында андый кызга тап булдык. Ул сүз уңаеннан без аны тышлыкка да бирдек. Менә монда күрсәгез, январь санында ул тышлыкта чыкты. Аны белән без таныштырдык бакчага укучыларында. Алия Мөхәммәд Кәримова дигән мәктәп укучысы, Базарлы Матак.
ауылында яшай торган кыз. Һәм ул безгә сан сайын ниндидер хикәяләргә, әкиятләргә иллюстрация дип әйтәбез, сүрәтләр ясап җибәрә. Бик матур, зәвыклы итеп башкаларга ошый торган итеп килеп чыганың. Аңа шуңадан шулай ук рәхмәт һәм сәлам сүзләрен җиткерәм. Рәсем дигәндә мин үзебезнең хезмәткәрне дә искә алып китәсем килә, чөнки аннан башка безнең журналыбыз гомумән мондый матур зәвыклы чыкмас. Илназ Мөхәрләмов дигән егет эшли бездә, әтнә ягыннан сүрәт тә төшерә, фотога төшерә, видео да эшли, монтажларны эшли. Ягъни менә безнең YouTube каналы турында сүзләр күп булды. Андагы эшләнгән видеоларның да бүтән эше, хезмәте Илназ башкарып чыга. Аның кул астында эшләйләр, аның идеялары белән, аның режиссурасы астында эшләнелә. Шуңа аңа да рәхмәт сүзләре. Сылданыңға 11-ші сан 4 хәрефтән торган сүз, инглиз сүзе, ярыш, көрәш мәгънәсен аңлата. Зилә? Батыл. Батыл. Һәм бу дөрес әлбәттә. Җавап 100 балл сезнеке. Әтәлим шоулар, буын батыллар менә нәкъ шушы юнәлештә эшләнә торган сезнең рубрикаларга кагылышлы, әлбәттә. Без чираттагы сорауга күчәбез, өстән аска 15-нче сан 5 хәрефтән торган сүз, көчле ташкын, су баскыны. Мин давыл димәкче, монда туры килмәде. Кызганыч туры килми. Әйе, Рәмзия? Туфан. Әлбәттә, туфан, дөрес. Туфан дигәннән без күптән түгел ачып җибәрдек яңа канал. Ул атала нәкъ менә Туфан дип. Һәм инде аның төп максаты ул без анда шигъри клиплар төшерәбез, шигырьләр укыйбыз. Аның төп максаты инде менә безнең яшь шагыйрьләрне, яшь шагыйрәләрне чакырып, алар анда үзләре язган шигырьләрне укыйлар. Гүзәлә дип әйтәм инде шагыйрә буларак, ул безнең тулысынча җавап бирә шушы юнәлеш өчен. Бүтән яшүсмерләр, яшьләр интернетта булган вакытта безнең төп максат YouTube каналда татар телендә, саф татар телендә шигъри клиплар, шигырьләр тәкъдим итү, нәкъ менә заманча итеп. Заманча клип форматында бүгенге көндә ул яшүсмерләр, яшьләр арасында популяр. Нәрсә генә куллансак та, ни генә эшләсәк тә, иң мөһиме татар телен, татар милләтен саклауга таба юнәлдергән булсын. Нинди генә рычаглар куллансак та бу өлкәдә, һәммәсе дә отышлы дип әйтер идем мин. Без шуларда дәвам итик. Тапшыруыбызны өстән аска 14-нче сан 4 хәрефтән торган сүз, Казан Кремле манарасы. Спас. Спас һәм ул дөрес. Кайсы якларда алдыралар журналларны? Без быел бик зур рекорд белән быелгы елны башладык, чөнки гыйнвар һәм февраль саннары зур узганга караганда 2 тапкыр артыграк тираж белән басылды ялкын. Бу инде үзебезнең хезмәткә дә бәйле, шулай ук әлбәттә дәүләтебез дә искә алган туган телләр елы уңаеннан да күпмедер зур өлеш керттеләр тиражның артуына. Ялкын журналы күбрәк чыккан саен, ул күбрәк кешегә барып ирешә, күбрәк кеше аны күрә, күбрәк үсмерләр белән таныша һәм инде файдалы мәгълүмат ала. Районнарга калсак, бу татар телле районнар булган өлкәләр, төбәкләр әлбәттә журналдан күбрәк алдыра. Даими авторларыбыз да бар. Менә балалар өлкәләргә күп сөйләдек бит. Әйе. Безнең Саба районыннан бик актив укучы, язучы кызларыбыз бар. Алия Хаҗиева, Ильвина Шайхуллина дигән. Бүгенге көндә балалар коллегиясе составында торган актив укучыларыбыз. Менә аларга да сәламнар җиткерәбез. Без сезне һәр вакытта да көтәбез, язмаларыгызны кабул итәбез. Тагын да күбрәк язарга, илһам бирергә тырышабыз. Актаныштан әйтеп китәм әле, Али Сәфәрдиев Актанышты кыстырмый әйтмичә ярамый бит инде. Һич мөмкин түгел. Али Сәфәрдиева дигән шулай актив укучыбыз, язучыбыз инде. Айдар Шайхинны әйттем, ул да безнең даими авторыбыз. Зилә дә үзенең мисалында аңлатып китте, мәктәптә укыганда башлый. Шарланалар, элемтә чыксыннар, без аларны кабул итәбез, кирәк чакта дөрестлибез, өйрәтәбез һәм аларның тормышларында максатларына ирешергә ярдәм итәчәкбез. Шуңа күрә көтеп калабыз.
Ялкын журналының географиясы тағы да зурайсын һәм киңәйсен дип кенә телибез. Сулдан уңга 14-нче сан 5 хәрефтән торган сүз Татарстандагы яшьләр оешмасы. Илназ әфәнде. Бу оешманы белмәүчеләр сирәктер бүгенге көндә. Ул әлбәттә сәләт. Сәләт. Һәм җавап дөрес әлбәттә. Бал сезнеке. Сәләт ул безнең дустыбыз, безнең хезмәттәшебез, сәләт оешмасы белән даими элемтәдә шулай ук төрле чараларда оештырабыз, катнашабыз. Мин шәхсән үзем сәләттә үсеп чыккан сәлкеш дип әйтәбез инде беренче чыгарылышлардан булам мин. Бүген ул вазифаны мин кызыма тапшырдым дип әйтәгән, чөнки минем 16 яшьлек кызым бар һәм ул бүгенге көндә ветеран сәлкеш дип аталарга хаклыдыр. Сәламнәр җиткерәм Җәүдәт абыйга, Айгөл, Тимур һәм башка сәләт өчен таныш, яхшы булган шәхесләребез. Зур сәламнәр. Зур сәламнәрне җиткереп калабыз әлбәттә. Сәлкеш булмасам да, барыбер да бер төрле балалык кызыксынуы бар минем үземдә. Кайчаннан бирле карап торам, сездә менә 2 куштырнак түшегезгә ябыштырылган бу нәрсәне аңлата? Бу куштырнак аңлата Татмедиа Junior дигән проектны. Логотип. Шуның логотипы. Бу безнең нәкъ менә Татмедиа оешмасының проекты. Без октябрь айында эшли башладык бу проектны. Аның төп максаты интернет челтәрендә, саф татар телендә сыйфатлы контент җитештерү. Татмедиа ярдәме белән инде 33 проект эшлибез. Интернетта, YouTube каналларда бу инде 13 яңа канал дигән сүз, һәм инде аларда безнең һәр көн яңа видео чыгып бара. Чираттагы сораубыз өстән аска 18-нче сан 4 хәрефтән торган сүз иртәнге як. Рәмзия? Рәшәт түгел. Илназ әфәнде. Ну, тамырдаш сүз дип уйлыйм, иртә. Дөрес сөйлисез, һәм җавабы дөрес. Барысы да бик гади. Шуңа күрә тапшыруда башваткыч дип юккаган аталмый. Менә шушы гадилектә дип әйтәләр. Гадилектә, әлбәттә, гадилектә. Менә иртә дигәннән, иртә белән гадәттә бит шул чаклы матур иттереп томан күтәрелгән чак була. Менә Ул бу томанны иртә сезнең юккагына күз алдыгызга килмәде. Нишәп? Бүген мин башваткычка искиткеч бүләк алып килдем. Мин үзем белән алып килдем. Фәүзия дигән яшь җырчыны. Так. Бу Фәүзия турында без кайлардан тагын белә алабыз. Хәзер монда кызыксыналар бит башваткыч тапшыруын. Фәүзия турында сез безнең Ялкын журналының февраль саныннан укып белә аласыз. Әлегә без аны Хәзер без аны чакырабыз, тыңлыйбыз искиткеч җыр. Башваткыч мәйданында зәңгәр томан җыры белән Фәүзия. Gözlerimde minnem nurlar ketmiş, sınma nursuz kalar. Köpük şırlarımda sözler, ey sevgilim senin hisin benim eşen eli haman. Zəngər tımar, seni hissen, zəngər tımar. Seni hissen, eli haman. Zəngər tımar, zəngər tımar. Ayaz gün bu dizrek yok terek gitsen yüreğimden şılgıların yuka gitsen bir şulara yuka gitsen bir şulara bir şulara
Җырлары тавышына уралган Фәүзиянең моңлы тавышы безне сихри бер дөньяга алып кирип китте дә Рәмзиягә бер бал алып килде. Чираттагы сорау Сулданунга 20-нче сан 6 хәрефтән торган сүз булыр. Исеме кирәк Көмеш елга повестенең авторы. Юнганша ул Ләбибә Ихсанова. Дөрес. Җавабы һәм бер бал сезгә. Шынапта ялкында безгә кадәр дип әйтгәндә бик зур шәхесләр эшләгәннәр. Без аларның эшләре белән һәрвакытта да горурланабыз. Аларның традицияларын дәвам итәргә тырышабыз. Ләбибә Ихсанова күп еллар мөхәррир булып эшләгән. Һәм аның калдырган мирасы ул подшивкалар рәвешендә саклана. Без искә алып аларны әле шынапта була шуны мизгелләр подшивканы аласың. Бу совет заманы чыккан ялкыннарны танышасың алар белән, төрле кызыклы фактларга да тап буласың. Ну, чагыштыру бар айны. Ул вакытта ничек булган? Бүген ничек нәрсә турында укыганнар, нәрсә турында язганнар, кызыклы моментлар белән мизгелләр табып була. Biz үзебезнең Instagram битебезне бик актив алып барабыз. Һәм инде сторизлар дигән әйбер бар бит инде. Һәм сторизларыбызда менә шушы үзебезнең китапханәдә утырып, безнең Татмедиа бинасында китапханәдә бар. Шул китапханәдә утырып, подшивкаларны эзләп, карап, шундагы кызыклы фотосурәтләр, кызыклы язмалар, тышлыклар, аларның барысында үзебезнең сторизларда урнаштырабыз. Һәм инде безнең язылучылар арасында укытучы шул чорда иҗат иткән, шул чорда ялкынга язган шәхесләр, һәм алар барысы да үз хатирәләре белән уртаклашалар, һәм без аларның барысында инде аннан соң тагын бер кат сторизларыбызга урнаштырабыз. Чыннан да шушы шәхесләрнең берсе язучы Ялкын журналының баш мөхәррире булып эшләгән ТССРның һәм РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Ләбибә Ихсанова турында сүз барды шулай бит. Зур рәхмәт сезгә. Сулданунга 17-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Көпшәсе кипкән үсемлек сабагы. Зилә? Курай. Курай, һәм ул дөрес Зилә. Зилә бер бал. Дәвам итик алга таба. Өстән аска 17-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Нәрсә белән язганны кылыш белән без алмассың диләр. Бу инде минем уйлавымча каләм. Сез бик тә дөрес уйлыйсыз, җавабы дөрес һәм бу балны без сезгә тапшырабыз. Каләмегез тутыкмасын, хөрмәтле язучылар, журналистлар, шагыйрәләр. Башваткычны без тулысы белән шишеп битердек. Кемнең күпме бал җыйганын игълан итәм. 8 бал иясе Сарман якларыннан Рәмзия Галимова. Bir bal белән генә артык ул да булса Зилә Сабитова. Һәм әлбәттә 12 бал иясе башваткыч тапшыруның җиңүчесе Илназ Фазуллин. Бүләк киштәсе янә чакырып алам. Рәмзия, рәхим итегез. Бах, шарабыз китте. Һәм ул безнең килеп төшәчәк 6-нчы санга. Шушы бүләкне башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа Гасыр телекомпаниясе сезнең кулларга тапшыра. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Сарман районы Көлмәт авылы халкына, Мыртыштамак урта мәктәбенең барлык укытучыларына, барлык туган-тумачаларыма һәм дә инде мине белгән барча кешеләргә зур сәламнәремне җиткерәм. Силәу, менә шушы кызыл шар синең кулларга хәзер килеп эләгә дә, сиңа дигән бүләкне без бергәләп эзлибез, рәхим ит. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәерле сәгатьтә. Аллага. Айда. Елмайга төшсә нишлибез? Елмаябыз. Айда. 5-нче сан. Чәчләреңне тагы да тәртипләбрәк, тагы да матурлабрак җибәрергә дип әйтегендәйме? Кирәк чакта. Син әлбәттә бик матур бүгенге тапшыруда. Сине кулларга тапшырабыз, ярыймы? Кабул итеп ал һәм синнән сәламнәр. Шушы мөмкинлектән файдаланып дип әйтегендә, мин иң беренче сәламнәремне Шикә авылына, Шикә пәриләренә, авылдашларыма, әтияниемә, игезәк сеңелләрем Әлфия белән Зөлфиягә, дусларыма,
укытучыларыма җиткереп каласым килә. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Пока-пока. Бик зур рәхмәт уенга килүегез өчен, бик зур рәхмәт катнашуыгыз өчен. Сез тапшыруның бүгенге уенның җиңүчесе һәм алкышлар бу бүләкләр белән сезгә тапшырыла. Зур рәхмәт сезгә. Супер уен дигән әйбер бар безнең баш ваткычта. Мин азартлы кеше булсам да, шул вакытта акыл белән дә хәл эш итәм. Кулда булган кошны җибәрмәү яклы мин, чөнки бу үзе дә зур истәлек. Бигрәк тә хәләл җифетемә аш бүлмәсендә бик кирәкле җиһаз. Шуның өчен мин кызганыч ризалыгымны бирмим катнашудан, ләкин теләк бар иде. Автомобильне башка бер кеше килгәч, аңа мөмкинлек калдырам. Алла бирсә. Ярар, сез уенның җиңүчесе, бүләк сезнең кулларда. Котлыйбыз сезне. Рәхмәт. Инде бүген берничә тапкыр искә алынган Актаныш якларына, Улы Имән авылы халкына, андагы әти-әниемә, туганнарыма, бер туган абый энеләрем, аларның гаиләләренә зур сәлам, һәм инде әлбәттә үземнең гаиләмә, хәләл җифетемә һәм 3 балага, Ләйсән, Газиз, Гайшәгә зур сәламнәр. Ялкынланып килеп кирделәр дә, баш ваткычны шишеп тә чыгып киттеләр диясе килә бу уенчылар хакында. Бүген баш ваткыч тапшыруында кунакта Ялкын журналы журналистлары булды. Аларга бар тик эшләрендә зурдан-зур уңышлар, күп тиражлар, шәп язылучылар теләп калабыз да, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз.